Сәудия Пасимяга улы кызы гомере буе үзенең туган авылында мәктәптә һәм медпунктта техник хезмәткәр булып эшләп лаеклы ялга чыга. Кул эшләренә хирыслыгы кичкенә чактан ук барлыкка килә. Иптәш кызлар белән җыелышып, бер-беребезгә төрле чигү үрнәкләрен өйрәтеп бәйли идек дип искә ала Сәудия апа. Телевизорна карап утырып булмай. Я бер караганда китап укыйм, бер караганда моны тотам. Яшь чагында шелтәрләр бәйләдек, чигүләр чиктек. Тастымал да чиктек. Өстәлгә ашаулыклар да шелтәрдә бәйләдек ул чагында. Бер-беребездән өйрәнгәнбездер инде. Шулай җыелып бәйләй торган идек безнең чырлар. Җирлегебездә кул эшләре белән шөгыльләнүчеләр бик күп. Менә Сәүдия апа, Раушания апалар берсенә берсе күршедә генә торып, кич утырага берсе йөришеп, кул эшләре белән шөгыльләнәләр. Бик матур итеп, күңелле итеп яшиләр. Өлкән яшьтә булсалар да, Яшьлек елларын искә алып, Сәудия апа кул эше белән кичке якта утырырга ярата. Иптәшкә күршесе Рушания апа да керә. Сәүдия апаларга кереп, шунда өйрәндек. Яратам кул эшләрен. Бәйләргә яратам. Элеккеге чорларда сукыр лампасында да яратып бәйләгән Сәудия апа 9-нчы дистәсен вакласа да, Сәудия апа яшьлек матурлыгын югалтмаган. Җитезлегенә дә күзләр тимәсен. Бүген ул күпләп оек башлар, бияләйләр бәйли. Бәйләмнәрен илебезнең тынычлыгын саклаучы ир-егетләргә дә җибәрә. Лилия Шәймиева, Динар Нуртдинов, Мөслим телевидениесе.